الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الحمد لله أول والآخر والظاهر والباطن خلق فسوى وقدر فهدى بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خرمت له جماعات قدر له مؤمن مسلمان نار Инде барчабызны сәламлейбез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһтан сәламе, рахматы, нигъматы булсын. Инде бийик булган, әһәмиятле һәм инде бик кадерле җомга көннәребездә бергәләшеп, Ярдәм мәчетендә гамәл гыйбадәткә һәм инде Аллаһ кушкан әмерләргә буйсынып, тыйган гамәлләрдән тыелып, җыелышкан хөрмәтле дин кардәшләребез, чыннан да Аллаһ Тәала изге гамәлләрне кабул кылып, хата кимчелекләрне гафу әйләп, теләкләргә, максатларга ия булып, хәерле гомер итәргә Аллаһ Тәала барчабызга да насыйп итсен. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәала безгә инде аңлата гамәл гыйбадәт кылу турында, яна инде шулай намаз уку турында. Чынлыкта без беләбез, намаз ул фарыз гамәл. Һәм шушы намазга басып, Әдәм баласы күңел тынычлыгын, иман байлыгын һәм инде чыннан да итминан бил кулуб, калпләргә тынычлык таба. Ягъни намазга басу ул үзенә бер бәхет. Ләкин җәмәгать әйтергә кирәк, менә без бөтенебез монда ничек намаз укырга беләбез, дуаларны, сүрәләрне беләбез. Һәм әгәр дә ниндидер кеше, туган, кардәш, дус бар икән без иң беренче нәрсә эшлибез? Дәгъват кылабыз. Кардәшем, дустым, намазга басарга кирәк, чөнки намаз ул чынлыкта бик кирәкле әйбер. Ләкин кайбер Әдәм баласы җәмәгать дингә якынрак булса, ул үзе керә, үзе баса һәм үзе сырый. Шуңа күрә, әгәр дә без күрәбез икән, кемдер тартыла дингә, без җәмәгать сабыр итик. Сабыр итә алабыз бит. Анарга йөкләмә, намазга бас, ураза тот, тәһарәт ал, авыр ул җәмәгать, авыр. Без бүген көндә аңлыйбыз үзебез, шуңа күрә безгә җиңел. Әгәр дә Әдәм баласы беренче мәртәбә килә икән мәчеткә, сырый икән дин турында, билгеле, Аллаһ Тәала әйтә бит, җиңеләйтегез. Матур итеп, җиңел итеп динне күрсәтергә кирәк. Әдәм баласы үзе шунда басып, намазга да баса ул, вакыты килеп җитсә. Безнең теләктән генә булмый, безнең сүздән генә булмый, чынлыкта без сәбәп кылырга тиешле булабыз, ләкин сүзне әйткән вакытта да, дәгъват кылган вакытта да матурлык белән, җайлы гына һәм чынлыкта авыр булмаган сүзләр белән һәм гамәлләр белән без җәмәгать җәлеп итәргә тиешле булабыз. Гомумән кешеләрне булсын ул башка диндә, ләкин җәмәгать әгәр дә ул килә икән, ишетә икән азанны, әгәр дә вагазны ишетә икән ул, һичшиксез бәлки аның калбендә, йөрәгендә яки башта фикердә ниндидер уй була. Ул керер, карале, мин ишеттем азанны, мин ишеттем Коръән аятләрне, мин ишеттем вагазны, дин турында, ислам турында әйтегез әле дип керсә җәмәгать, монда инде аңлату кирәк. Син килдең икән, давай намазга бас, бетте. Тәһарәт аласыңмы? Тәһарәт алды, намазга бас, бетте шуннан. Юк. Намаз уку җәмәгать ул булай гына түгел. Анда булган мәхәббәт булырга тиеш, хис булырга тиеш, аңлау булырга тиеш. Әгәр дә кеше аңламый икән, бик әйбәт ул намазга баса, рукуга, сәҗдәгә бара, ул бик әйбәт, бик яхшы. Ләкин һәрбер әйбәтнең вакыты бар. Аны бөтенебез аңлыйбыз һәм беләбез. Шуңа күрә җәмәгать, әгәр дә Аллаһ Тәала безгә бирә икән,
бу нигъмәтне без намазда икән, әгәр дә без гамәл кыла алабыз икән, изгелеккә чакырыйк кешеләрне, яхшылыкка чакырыйк. Әгәр дә син дус икән, ул күрә, син тәһарәт аласың, син намаз укыйсың, син сүгенмисең, син әдәплегне, әхлакны онытмыйча тормышны алып барасың. Ул әйтер, дустым, кардәшем, ислам дине шундый микән дип сорар үзе. Син һаман тәһарәт аласың, нәрсә эшлисең дип, мин намаз укыйм дип әйтәсез. Кызыксына ул җәмәгать, үзе кызыксына. Менә шул вакытта гына без әйтә алабыз, әйе, дустым, кардәшем, әгәр дә син намаз укысаң, ләззәт тәм табасың. Чөнки ул үзе килде менә бу фикергә. Шуңа күрә Коръәни Кәримдә Аллаһ әйтә: "Инна ад-дина 'инда Аллаһи al-Ислам". Кеше диннең матурлыгын, әһәмиятен без җәмәгать мәхәббәт аша, яхшылык аша күрсәтергә тиешле булабыз. Гомумән кешеләргә изге гамәл кылып, булышып, бердәмлектә булу. Җәмәгать белеп булмый. Аллаһтан рәхмәте белән адәм баласының күңеле ачыла да, ул намазга баса, ул дингә тартыла. Бәлки ул кичә кем булды? Сахаби кирамнарны алсак, башкалардан кыйырсытып, начарлык ясап, ләкин дингә басып, аларның изге гамәлләрен искә төшерик. Хишексез бик күп. Гыйбрәтле кыссалар. Шуңа күрә җәмәгать намазда булу ул Аллаһка шөкер бик әйбәт. Ләкин дингә без җәмәгать белән бөтенебез әгәр дә башкаларны тартабыз икән, әхлак белән, әдәп белән, яхшылык белән, изгелек белән тартырга Аллаһ та барчабызга да насип ва миясәт кылсын. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу. Вассами'у дуа. Уважаемые единоверцы, мы понимаем, что Всевышний нам дал возможность поклоняться. У нас есть возможность приходить в мечети, делать ибадат, держать уразу в месяц Рамадан. И, конечно же, когда кто-то спрашивает у нас о религии, мы сразу начинаем говорить, что нужно читать намаз. Это правильно. Но есть небольшое «но». Мы должны показать красоту религии, красоту ислама. Вне зависимости от вероисповедания человека. Мы должны показать, что мы можем делать что-то вместе, какие-то благие дела. Возможно, человек услышит азан, услышит проповедь, услышит Коран и захочет просто-напросто поинтересоваться, что же это за религия. И когда к нам человек приходит, может быть, это у нас давнишний друг, одноклассник, родственник, мы сразу начинаем налегать, говорить, нужно намаз читать. Человек должен сам к этому прийти. С любовью мы должны показать красоту религии. Когда мы что-то сами делаем, в повседневной жизни человек видит и говорит, да, смотри, ты читаешь намаз, ты берешь тахарат, ты не сквернословишь, у тебя и в семье все хорошо, и в бизнесе. Я тоже хочу наладить свою жизнь. Но что нужно делать? Может быть, мне тоже нужно начать намаз читать? Когда человек сам приходит к этому, это совсем другой результат. Мы понимаем, что это мы хорошо сказали, да, ты возьми омовение, встань на намаз, как все уходят на сажда. Ты вставай и ложись, вставай и ложись. Для человека, который пришел первый раз, немножко нелепо. Что же они все делают? Он не получает вкуса поклонения. Он же должен сначала осознать. Мы должны преподнести и объяснить. Через добрые дела, через добрые поступки, когда мы можем делать какие-то благие дела, помогать малоимущим, бедным, приходить в мечеть, приходить в мадресе, встречаться где-то на нейтральной территории, но быть верующими людьми, которые несут радость, счастье и пользу. Конечно, мы
Каждый из нас хочет делать да'ват, призывать к религии. Но как пророк Мухаммад говорит, саллаллаху алейхи ва саллям, мы должны сами сначала с себя начать. С верхней одежды, с опрятности, со своих слов, адаб, ахляк, как мы, культура поведения наша, что мы делаем, что мы говорим. Вся жизнь, вот наш пример. Вот мы чем можем притянуть любых друзей, которые есть у нас. Любовь, не гнев, не сквернословие. Мы можем сделать вместе что-то, нечто доброе и хорошее. И, конечно же, человек, когда осознанно приходит и встает на намаз, он спросит у нас. Он скажет: да, я теперь понимаю, для чего это нужно. Да, Аллах Та'аля, чтобы мы смогли с мудростью делать да'ват, призывать всех наших братьев и сестер, которые нам дороги, и те люди, которые, возможно, не в религии, но они совершают добрые дела. Я думаю, у каждого из нас есть такие люди, знакомые. Думаешь, но если бы он был бы в исламе или она, они бы совершили очень многое. Но мы должны постараться не перегнуть палку, чтобы человек понял, что ему это нужно. Чтобы он сам осознал. Ненавязчиво, чтобы не мы сказали, что нужно делать, чтобы человек сам пришел и спросил: ты же вроде намаз читаешь, в мечеть ходишь, объясни мне, пожалуйста. Да, Аллах Та'аля, чтобы наши поклонения, наши намазы Всевышний принял, иншаллах, и все наши старания. Всех благ и всего самого наилучшего. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Альхамдулиллахи Rabbil Аламин, факалля джалля ва аля, ба'д аузу биллахи минаш шайтанир раджим. إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن خلفائه أربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وارض اللهم عن خلفائه أربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.